Siz yoğunluklar şağırlaşan qorisi studiyada Alina Valiyeva, исәнмесез? Шаллыға Мариупольдан мәжбүри күчүнүчүлөр келди, аларны неше кабул иттилер һәм кайда урнаштырдылар. Шәһәрдә йортларны төзекләндерү дәвам итә, аны кайчан төгәлләргә планлаштыралар. Территорияләрне төзекләндерү һәм чистарту буенча санитар-экологик 2 айлык игълан ителде. Бу чорга нинди эшләр планлаштырылган? Яршалыға Мариупольдан 300-ге якын мәҗбүри күчүнүче килгән, шуларның 50дән артыгы балалары вакытлыча маларны КАМАЗ жилбыты тулай торагында һәм Жемчужина шифаханәсендә урнаштырганнар. Эвакуацияләнүчеләр белән шәһәр мэры Ноэль Мәхдиев шулай ук Чаллы ТВ телеканалының төшерү төркемендә очрашты. Жемчужина шифаханәсенә Мариупольдан 200-ге якын мәҗбүри күчүнүче урнашкан, тагын 100 кеше КАМАЗ жилбыт тулай торагында яшәячәк. Нәрсәләр кичерергә туры килгәннәре турында сөйләгәндә, алар күз яшьләрен тыя алмый. Шулкадәр авыр куркыныч һәм чарасызлык. Приехала с семьей сюда, набережные Челны, 5. Жена, 2 дочки, ну и мама жены. Находимся здесь. Какое время будем находиться, не знаем. Дома у нас жить негде. Дом разбомбили дом. Пенсионеры вот выходили, обстрел начинается, но не успел человек спрятаться за угол дома, умер. Осколок, раз, все. Похоронили прямо за домом, прикопали и все. Контузия 3 марта. Снаряд разбился под окном моего дома, моей квартиры. Все полетело, буквально все. И меня контузило. Связь потеряли 28 февраля. Они хотели меня забрать к себе домой. Я сказала, у меня больная нога, дети, бежите, я под пулями, вас буду только задерживать. Я останусь здесь. Самое страшное для меня – это моих детей. Они ушли в свой дом, и я говорю, еще была связь. Я говорю, дети, когда придете домой, пошлите мне смс-ку. Они мне прислали смс-ку, мы дома. Больше связи не было, и о детях я ничего не знаю. 46 бала мәктәп укучылары, 10-сы балалар бакчасы яшендәгеләр. Аларны шәһәрнең мәгариф учреждениеларында таратачаклар. Вакытлыча Жемчужина шифаханәсендә яшәүче балалар 14-нче гимназиядә укыячак, ә КАМАЗ жилбыт тулай торагында яшәүчеләр 13-нче мәктәптә белем ала башлаячак. Теләгән өлкәннәргә эш табылачаклар, ярдәм күрсәтеләчәк. Сегодня я такое предложение своим коллегам озвучил. Они пока думают до утра. Значит, каждый депутат городского совета, в том числе и ваш покорный слуга, возьмет шефство, патронаж, каждый над одной семьей. 13 кеше шәһәр хастаханәләрендә салынды. Нигездә бу салкын тию авырлары зул булмаган яралар. Аларга медицина ярдәме күрсәтелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Айдар Мусин, яңалыклар. Статистика белән танышыйк. Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы йоктыруның 260 яңа очрагы ачыкланган. Шуларның 19-ы 18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгыннан хәбәр итүләренчә, 41 кеше хастаханәгә салынган. Иң күп авыручылар Казанда 83 кеше һәм Чаллыда 19 кеше. Шулай итеп 5 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 138 575 очрагы билгеле. Аларның 130 957 терелгән, 760 узган тәүлектә. Дәүләт хезмәте порталында хәзер яшүсмерләрдә теркәлә алачак. Ил хөкүмәте рәисе Михаил Мишустин шундый карарны имзалады. 14 яшьлек шәһәрдәшләр порталында мөстәкыйль теркәлә ала. Моның өчен СНИЛС, паспорт, телефон номеры һәм электрон почта адресын гына язарга кирәк. Дәүләт хезмәте порталында электрон көндәлек өй эшләрен уку, йортына керү турында мәгълүматны карарга һәм каникул вакытында эшләү өчен заявкаларда калдырырга мөмкин булачак. Моннан тыш хезмәт хакы стипендияне мөстәкыйль куллану, банктан кертемгә мөмкинлекләре дә каралган. 14 яшьтән кечерәк балаларнан исә дәүләт порталында ата-аналары гына терки ала. Чаллы йортларын төзекләндерү дәвам итә. Көннәр җылыну белән коммуналчылар торак фондын яңартуга кереште. Ремонт эшләре агымдагы елның октябренә кадәр тәмамланырга тиеш. Безнең иҗат төркеме 39-06 йортында баручы төзекләндерү эшләре белән танышып кайтты.
39.06 йорты подъездларын соңғы тапқыр 7 ел элек ремонтлаганнар. Биредә төзекләндерү күптәннән сорала иде йортта яшәүчеләр. Төп эшкә керешкәнчә диварның иске катламын куптаралар. Соңыннан штукатур, буяу эшләре башланачак. Буяу төсен шәһәрдәшләр үзләре сайлый. Цветовую гамму мы тоже подбираем с соседями, кто живет в данном подъезде. Собираем подписи, предлагаем на выбор 4-5 колеровок. Как жильцы выберут, такого цвета и придерживаемся при ремонте подъезда. Мәхәллә идарә итү компаниясе быел 74 йортны төзекләндерергә планлаштыра. Бер айда белгечләр 4-5 подъездны ремонтларга өлгерә. Стеналарны буяу, подъезд култыксаларын, яңгыр решеткәләрен алыштыру һәм башка шундый эшләр башкарылачак. Ремонт сыйфатын йорт өчен җаваплы шәһәрдәшләр тикшерәчәк. Ремонт вакытында без аны һәр вакыт тикшереп торабыз. Ничек эшләгән, ничек эш алып барган, краска буяганын, ул һәр вакыт миңа шылдыракта үземне керәмен. Менә синан тикшерәбез, ничек аның әйбәт эшләгән, эшләмәгәнлеген. Эшләгән вакытта замечаниелар булса инде әйтәмен сразу, менә шушы җире, менә шушылай эшләргә кирәк, шулай эшләргә кирәк дип. Әлеге йортта капиталь ремонтта үткәрергә ниятлиләр. Фасадны яңарту өчен генә 20 миллион сумнан артык акча сарыф ителәчәк. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов. Яңалыклар. Яршылда территорияләрнең төзекләндерү һәм чистарту буенча традицион санитар-экологик 2 айлык игълан ителде. Ул 31 майга кадәр дәвам итәчәк. 2 айлык кысаларында агачлар утыртылачак, өмәләр үткәреләчәк, урналар һәм эскәмияләр буялачак. Тулырак Лилия Гатина материалында. Коммуналь техника санитар чистарту эшләрендә катнашырга, полигон калдыкларны кабул итәргә әзер. Бу хакта аппарат киңәшмәсендә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Илья Зуев сөйләде. Гадәттәгечә Идел бу экологик компаниясе район администрацияләре гаризалары буенча 1 апрельдән 31 майга кадәр җәмәгать территорияләрен чистартуда катнашучы барлык предприятиеләр һәм оешмалардан чүп-чарны бушлай кабул итәчәк. Үсемлек калдыклары Горзеленхозга кабул ителә. Хотелось бы отметить, что всем предприятиям и учреждениям, принимающим участие в санитарной чистке, необходимо обеспечить раздельный сбор мусора и растительных отходов. Категорически запрещается сжигание мусора. Во всех предприятиях, учреждениях города работы по санитарной чистке и наведению порядка на территориях должны быть начаты уже сегодня. До Дня Победы необходимо город привести в порядок и в дальнейшем содержать его в чистоте и порядке. Хокук бузучыларга административ комиссия яны дип өстәде шәһәр мэры Наил Мәхдиев. Микрорайоннарда төзекләндерү һәм санитар чистартуга килгәндә, алар өчен территориаль иҗтимагый үзләре рәисләре җавап бирә. 2022 елга яшел үсентеләр утырту планнары һәм урыннары да билгеләнде. Сүз 5000 агач һәм куак турында бара. Это не те субботники, которые проходили 15-20 лет тому назад. Не было там такой упаковки. Все лопатами, граблями, вилами складывали самосвалы. В городе должно быть комфортно, в том числе и дышать во времена субботника. А то мы же субботник проводим. Вот мы же, как будто Берлин берем. Исегезгә төшерәбез, узган ел 5000нән артык хокук бузучыларга ачыкланган һәм административ хокук бузулар турында 3000нән артык беркетмә төзелгән. 13 миллион сумнан артык штраф түләттерелгән. Каты көн күреш калдыклары полигоннарына 420 мең кубометрга якын калдык чыгарылган. 700 меңнән артык агач һәм куак утыртылган. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Иртәгә изге Рамазан айының 5-нче көне сәхәр ашау төнге 2 сәгать 30 минутта тәмамланырга тиеш. Ифтар яисә авыз ачу вакыты 18 сәгать 18 минутка туры килә. Шуны искәртергә кирәк, ураза ул ашау эчүдән генә тыелу түгел, ә рухи яктан паклануда. Рамазан аенда начар гадәтләрдән арынып, күбрәк изге гамәлләр кылырга тырышырга кирәк. Нәкъ Рамазан аенда һәр изге гамәл савабы Аллаһ Тәгалә тарафыннан 700-гә кадәр арттырылып языла. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән саубулашам, тоткан уразаларыгыз кабул булсын. С 12 по 16 апреля приглашаем на выставки «Стройэкспо Татарстан». Строительство, инженерные сети, ремонт, архитектура, дизайн. ВЦ «Экспо Кама». Глазная клиника Газизовых. Приглашаем детей и взрослых на лечение близорукости. Также проводим операции по удалению катаракты и вторичной катаракты лазером. Звоните 35 75 75. Частная скорая помощь «Медицина-24» предлагает услугу «Выезд врача на дом». Консультация, лечение, открытие больничного листа. Круглосуточно и без выходных. Запись по телефону 30 00 03.